Бүгінгі матур кышкы күндә 21 декабрьдә безнең кадерле кызыбыз, ягымлы сеңелебез һәм апам Наиләнең юбилейлы туган көне. Аңа 30 яшь тула. 1988 елда гаиләбезгә зур шатлык куанычлар истеп, кызыбыз дөньяга килде. Беренче адымнарын ясап, беренче сүзләрен әйтеп, дөньябызны яктыртты. Бик түземле, акыллы булып үсте. Бәләкәйдән үк Наилә бик тә кирәкле һөнәрләрнең берсе шәфкать туташы булу турында хыяллана. Бу һөнәрне үзләштерү өчен мәктәпне тәмамлап, Стерлетамак медицина көллиятенә укырга керә. Ул биология, анатомия нигезләрен, төп даруларның кулланылу тәртибен тирәнтен үзләштерә. Ул һөнәрен дөрес сайлаган, авыруларга игътибарлы, кешеләргә шәфкатьле, нәкъ Наилә кебекләрне шәфкать туташы диләр дә инде. Кызыбыз Федоровка районы үзәк больницасында хезмәт сала. Тормыш иптәше Нигъмәтуллин Филүс Фәйрүс улы белән Наилә кызыбыз матур дөнья көтәләр, 2 ул үстерәләр. Ислам 1нче сыйныф укучысы, Дамирга әле 2нче генә яшь. Наилә хәстәрлекле әни, уңган хатын, безгә әти-әнисенә зур төрәк, өнесе Рифатка таяныч һәм үрнәкле апа. Иркәм Рифат хәзергесе вакытта Чибәркүл шәһәрендә армия сафларында хезмәт итә. Апалары Әлфия һәм Ләйсән белән Наилә тату һәм дуслар. Аларның серләре уртак, гаиләләре дус, бер-берсен аңлап, ярдәмләшеп яши беләләр. Безгә балаларыбызның саулыгы, татулыгы, бердәмлегеннән дә зуррак шатлыклар бармы икән? Кадерлебез Наилә, тормыш дигән олы юлдан шулай горур атла, нык бул, сыеп һәм сөйлеп яшә. Син булганга без бик бәхетлебез. Яраткан эшеңдә зур уңышлар телибез. Гаилә иминлеге, сәламәтлек, бәхетләр телибез. Бәхет нурында кыенып, назга күмелеп яшә, тиңең белән тигез булып сөеп яшә. Озын булсын синең гомерең, тыныч булсын һәрчак күңелең, бәхет чишмәләрең мул аксын, зур шатлыклар белән таң атсын. Котлап сине туган көнең белән юлларыңда үссен ак чәчәк, алып килсен сиңа бүгенгесе бәхетле һәм матур киләчәк. Әтиең Рүфәт, әниең Гөлсинә, туганнарың Әлфия, Ләйсән, Рифат. Чайкаладыр диңгездә, бәхетле бул, рәхәт яшә, бик кадерле